Hayırlı kеш, siz Müslüm тапшыруларын қарайсыз. Яңалыклар чыгарылышы белән студияда мин Лилия Шаймиева. Җирлегебездә булган вакыйгалар турында кыскача. Район хакимиятенең актлар залында энергияны нәтиҗәле куллану буенча киңәшмә узды. Киңәшмә барышын безнең коллегалар да күзәтте. Киңәшмәне муниципаль район башлыгы Рамил Муллин алып барды. Аның эшендә бюджет, энергия бирүче оешмалар җитәкчеләре, салым, контроль хисап, финанс бюджет палатасы, казначылык бүлеге җитәкчеләре катнашты. Беренче кварталда бюджет үтәлеше белән район финанс бүлеге җитәкчесе вазифаларын башкаручы Резида Кондратьева таныштырды. Налоговые доходы составляют 93% от общей суммы доходов, что составляет 42 миллиона 838 тысяч рублей. Это выполнение на 24% к плану 2018 года. Район башкарма комитеты җитәкчесенең беренче урынбасары Рөстәм Ильясов недоимкалар һәм аукцион сатып алуларда булган проблемалар буенча чыгыш ясады. Сем районы буенча 106,619 мең налог задолженность тәшкил итә. Шуның 78,790-ы ул безнең налоглар өлеше. Консидерный бюджетка безнең Сем районы буенча 23 миллион 163 мең сум тәшкил итә. Шулай ук энергия саклау, аны куллануда контроль булдыру мәсьәләләре буенча мәгариф, мәдәният, сәламәтлек саклау бүлекләре җитәкчеләренең чыгышлары тыңланды. Фикер алышы булды. Район башлыгы тарафыннан бурычлар һәм максатлар билгеләнде. Фәридә Гантинова, Айгыш Гайпова, Мөслим телевидениесе. Игенчеләр язгы кырышларына республикада беренче ярдәм булып керешсә дә, һава шартлары әлегә темпны тизләтергә мөмкинлек бирми. Шуңа да басуга ныклап кирип киткәнче төгәллисе эшләр хакында уртага салып сөйләшү беркемгә дә кымаучау итми. Авыл хуҗалыгы формированиелары җитәкчеләре һәм белгечләр катнашында хакимият бинасында үткән киңәшмә шул максатны күздә тотты. Теманың дәвамы хәбәрчәребез репортажында. Соңгы елларда районның авыл хуҗалыгы тармагына моңа кадәр күрелмәгән инвестициялар кертелә. 2 ел эчендә генә дә 2 миллиард сумга якын техника һәм агрегатлар сатып алынды. Чәчүлек ырлык фонды элиталы һәм югары репродукциялы ырлыклар хисабына яңартыла. Күпләп минераль ашламалар кайтарыла. Инвестиция кертелә икән, димәк, югары табыш алырлык итеп эшләүдә кирәк. Һәр җирдә ахыргы экономик нәтиҗәлелеккә ирешү максаты куелырга тиеш. Менә бу алган техникаларда әйбит, аларның инде мин уйлыйм, что менә булар акча китергә тиешләр. Менә бүген безнең яңа компания керде август, алар почти уже күренеп торган 580 миллион, фактически инде пока 700 миллион әле алың белән генә тукталыр дип уйламыйм мин. Практически полностью 100% обновление техники булачак. Иске техника калачак только на подвозе, со временем я думаю, что ансыта нитәчәк, алмаштырылачак. Район авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе җитәкчесе Альберт Хуҗин язгы кырышларының үзенчәлегенә, технологик таләпләргә тукталды. Чәчү структурасына, игеннәрне тәрбияләү, сидераль парлар белән эшләүгә кагылышлы сорауларга ачыклык кертте. Республикада беренчеләрдән булып быел эшли башладык. Шуңа күрә үзегезнең 100% әзерлегез булырга тиеш һәм мөмкинлек булу белән кирип китәргә кирәк. Дымны булганча 100% кулланырга кирәк. Киңәшмәдә авыл хуҗалыгы билгеләнешендәге җирләрдән нәтиҗәле файдалану кирәклегенә дә басым ясалды. Белгечләр туфракның агрохимик составын тикшерүгә булган таләпләр белән таныштырды. 5 елга бер агрохимик обследование үткәрү, независимо физлицо, КФХ, юрлицо. Хәзер бит инде бар тенденция аерылып чыгу физлицоларның, менә аларда үткәрергә тиеш булалар. 5 елга бер агрохимик обследование Әлмәттән САС Альметьевский лаборатория килә. Сездә представителе бар аның. Менә булмаса инде бу автоматически штрафка китерә. Бу безнең өчен бик грубое нарушение. Район эчке эшләр бүлегенең ЮХИДИ җитәкчесе Айнур Хайретдинов кыр эшләре чорында эре габаритлы техникаларны басудан басуга күчерү, юлларны саклау мәсьәләләре турында сөйләде. Куркынычсызлык таләпләрен үтәү мөһимлеген ассызыклады. Отражающий элементлар куеп чыгу беребезгә дә финансовый яктан да теге олы проблема тудырмыйдыр дип уйлыйм. Сеялканың як-ягына сары элементлар, ортка кызыл отражающий элементлар куйсак, бу күп кенә бәләдән саклый үзебезне һәм башка кешене дә. Киңәшмәдә фермерлар үзләрен борчыган сорауларга җавап алды. Район башлыгы Рамил Муллин язгы чәчүне кыска срокта технологик таләпләр нигезендә башкарып чыгуга барлык көчне туплау бурычын куйды. Әлфинур Нугманова, Айгыш Гайпова, Мөслим телевидениесе. Районыбызда язгы кырышларын башлап җибәреп, агрофермалар уҗымнарны тукландыру эшенә керешкәннәр иде. Быел намуслылар беренче ярдәм булып чәчүгә дә керештеләр. Бүген көнгә район буенча 740 гектарда арпа чәчелде. Тулырак алдагы сюжетта.
18 апрель көнне намыс игенчеләре беренче буразналарын сыздылар. Агрофирма арпа культурасын шәшүгә кереште. Әлеге культура агрофирмада 2750 гектар мәйданны биләячәк. Эш башыннан ук шәшү 2 сменада оештырылган. Басуда Джон Дир тракторлары яңа шәшкечләр эшли. Быелгы елда безнең барлык эшнең объемы 15 000 гектар җирдә язгы кыр культуралары белән көзге кыр культураларын үстерү һәм шуннан продукция алу. Әгәр дә инде культура аерым алганда 2000 ярым безнең инде кышкы культуралар, көзге будай и безнең калганнары язгы культуралар. Моның инде 4800 гектарын шикәр чөгендере алып тора, калганнары арпа белән язгы будай. Намыслылар бөртекләрне шәшүнең 10 көн эчендә төгәлләргә исәп тоталар. Шикәр чөгендерен 8 көн эчендә төгәлләргә планлаштыралар. Район авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсенең игенчелек бүлеге консультанты Ринат Валиев та шәшү эшләрен кыска срокларда башкарып чыгарга максат куеп эшлибез дигән фикердә. Намыс агрофирмасы беренчеләрдән булып шәшү компаниясын башлап җибәрде. Алар безнең арпа культурасы, раушан сорты, элитный репродукция шәшәләр. Бүгенге көнгә 200 гектарда эш башкарылды. Район буенча барлыгы бөртекле һәм кызаклы культуралар 40500 гектарда шәшү планлаштырыла. Моның өчен җитәрлек күләмдә семена әзерләнгән, агыланган. Шулай ук минераль эшламалар да җитәрлек күләмдә тупланган. Шуннан да бүген басуда хезмәт куючы һәркемнең күңеле көр, йөзләрендә шаныш нурлары балкый. Димәк, һәр эшче, һәр хезмәткәр әлеге җаваплы компаниянең мөһимлеген аңлап, үз алларына куелган максатларга ирешү өчен бүгеннән үк әзер. Вакытлы сезгә уңган игенчеләр, буразналар тигез, хезмәт көннәрегез имин үтсен. Фәрдә Гайнтинова, Айгыш Гаипова, Мөслим телевидениесе. Район хакимиятенең Акытлар залында Мөслим муниципаль район советының 25-нче сессиясе узды. Анда безнең коллегаларыбыз да катнашты. Сессияны муниципаль район башлыгы урынбасары Азат Әхмәтҗанов алып барды. 2017 елның 14 декабрендә кабул ителгән, 2018 ел һәм 2019 һәм 2020 елларның планы аралыгына Мөслим муниципаль районы бюджеты турындагы 92 санлы Мөслим муниципаль район советы карарына үзгәрешләр кертү турындагы сорау буенча район финанс бюджет палатасы рәисе вазифаларын башкаручы Резида Кондратьева чыгыш ясады. Доходная часть бюджета района увеличивается в связи с поступлением из республиканского бюджета безвозмездных поступлений в виде субсидий в сумме 12 924 тысяч. В результате уточненный план по доходам бюджета района составит 552 260 тысяч рублей. Внесение указанных изменений в доходную часть бюджета предполагает, соответственно, внесение изменений в расходную часть бюджета района. Икенче һәм өченче көн тәртипләре буенча район совет аппараты җитәкчесе Ринат Гариповның чыгышлары тыңланды. Главу 7 положения о муниципальной службе в Мусюмском муниципальном районе Татарстан дополнить пунктом 15 следующего содержания. Сведения о применении к муниципальному служащему взыскания в виде увольнения в связи с утратой доверия включается органом местного самоуправления, в котором муниципальный служащий проходил муниципальную службу. Депутатлар каралган мәсьәләләр буенча карарлар кабул иттеләр. Барлык карарлар да бер тавыштан кабул ителде. Фәрдә Гайнтинова, Айгыш Гаипова, Мөслим телевидениесе. Мизгил яшьләр үзәгендә хәрби хезмәткә чакырылу кичәсе уздырылды. Анда булачак солдатлар, аларның әти-әниләре катнашты. Мөслим һәм Сарман районнары буенча хәрби комиссар подполковник Дашгын Гасанов Әфган сугышы һәм локаль конфликтлар ветераннары егетләргә Мөслим исеменә тап төшермичә намус белән хезмәт итүләрен теләделәр. Бу хакта толырак алдагы сюжетта. Бу елны язгы чакырылышта армия сафларына 32 тибез алыначак. Аларның 7-се Мәскәү өлкәсенең Сергеев Посад шәһәренә озатылса, калганнары Омск шәһәрендәге хәрби десант гаскәрләрендә. Ирак көнчыгышта үзәк хәрби округларда Севастопольдагы диңгез флотында хезмәт итәр дип көтелә. Хочу вам напомнить и сказать, что, уважаемые призывники, первое, что у вас должно быть всегда в уме, это слушать своих командиров. Выполнять все поставленные задачи. Ирак тормышында хәрби хезмәткә чакырылу ул инде иң әһәмиятле вакыйгаларның берсе. Ул егет өчен дә, аны үстергән әти-әнисе өчен дә, һәм инде солдатка әзерләүдә бүтән тырышлыгын куйган район җитәкчелеге өчен дә бу мөһим вакыйга. Чөнки егетләребез рухи яктан да, физик яктан да нык булырга тиеш.
Мөслим һәм Сорман районнары хәрби комиссарияты белән тыгыз хезмәттәшлек итү өчен Мөслимнең ДАСАФ оешмасы рәисе Айдар Шаймөхәмәтовка Татарстан Республикасы хәрби комиссары Сергей Погодинның рәхмәт хаты һәм халык комиссариатлары оешуга 100 ел тулу уңаеннан истәлек медале тапшырылды. Отставкада хәрби хезмәт һәм Афган сугышы ветераны, запастагы майор Ринат Харрасов, Игорь Виноградов, Шакирҗан Билданов шундый ук медальгә Мөслим һәм Сорман районнары буенча хәрби комиссариятның мактау грамоталарына лаек булды. Районның элекке хәрби комиссариат хезмәткәрләре Әнисә Игелдина, Гөлсинә Харитонова, Энҗи Гыйлмиевага чәчәк букетлары һәм комиссариатның мактау грамоталары тапшырылды. Габдулла Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәбе укучысы Миләүшә Шәйхелисламова 3нче дәрәҗә Юна армейская доблесть медале белән бүләкләнде. Армиягә озатлаучы егетләргә район советы һәм башкарма комитеты исеменнән истәлекле бүләкләр тапшырылды. Һәрбер ир-ат армияда хезмәт итәргә тиеш. Алар исән-имин үзебезнең мөслимебезгә сәламәт килеш әйләнеп кайтсыннар. Мин үзем Тойгелдә авылы егете. Үземнең армияга бик нык барасы килә. Үземнең теләк белән әниләрне әйбәт кенә көтүләрен телим. Армияга үз теләгем белән барам. Исән сау гына барып кайтырга уйлыйм. Әниләребезнең хатлары безнең араларны җылытып торыр. Әтиәң өчен баланы читкә җибәрү улы bir şu булып тора инде ул. Илләр тыныч булып, үзләре исән сау булып, исән-имин хезмәт итеп кайтсыннар. Бәйрәмне район үзәгендәге Кояшкай балалар бакчасында әниләрнең чыгышлары да бизәде. Беренче озату 18нче майдан соң булыр дип көтелә. Армия сафларына төгәл 1 елга чыгып китәчәк егетләребезнең канатлары, ихтыяр көчләре тагын да ныгыр. Араларны якынайтып, җылы эштәлекле хатлар йөрер. Лилия Шәймиева, Айгөл Шыгаепова, Мөслим телевидениесе. Татарстан Республикасында нәтиҗәле эшләп килүче авыл клубларын төзү һәм авылларда мәдәни объектларны капиталь төзекләндерү программалары авыл җирлекләрендә озак еллар дәвамында ремонт күрмәгән мәдәни биналарны яңартырга, яңа заманча биналар салырга зур мөмкинлек бирде. Безнең җирлектә дә әлеге программа уңышлы гына эшләп килә. Быел 2 мәдәният йортында, Олы Шакмак һәм Тойгелдә авылы мәдәният йортларында капиталь төзекләндерү эшләре башланып китте. Олы Шакмак авылы 1970 елда салынган булса, Тойгелдә авылы мәдәният йорты 1973 елда салынган булган. 500 елга якын гомер үтсә дә, әлеге мәдәният йортларында мондый төзекләндерү эшләренең бер тапкырда узганы юк иде. Безнең бәхеткә инде Олы Шакмак авылы клубында шушы программага кертү бәхетенә ирештек. Бу капиталь ремонтка кертүдә инде менә культура җитәкчесенең Ирек Фаязовның, Рамил Хамдовичның ярдәме бик зур булды. Менә шушы республика акчаларын шушында привлекать итеп инде шушы эшне башлап җибәрдек. Бүген бинада тәрәзә ишекләре алыштырылган, җылылык электр линиялары тулысынча яңартылган, янгын куркынышы сигнализациясе урнаштырылган, су кертү, су чыгару линиялары ясалган, эшке бизәкләү эшләре дә тамамланып килә. Һава торышы мөмкинлек бирү белән түбә алыштыру һәм бинаны тышлау эшләре дә башланачак. Менә функциональ центр итеп шушы авылның үзәгендә булуында күздә тотып, шушы клуб зданиесына, авыл клуб зданиесына без моңа хәтле бар именно библиотека, авыл советы һәм клуб урнашкан иде. Хәзер инде моннан соң зданиесендә бик тавыш алу сәбәпле ФАПны кертәбез инде фельдшер акушерлык пунктын шушы зданиегә кертергә уйлыйбыз һәм почтаны шунда кертергә уйлыйбыз. Ире шәһәрләрдә яисә үзәкләрдә генә түгел, авылларда да ел саен социаль әһәмияткә ябылган мәдәният, мәгариф, сәламәтлек саклау һәм башка биналар яңартыла. Булар барысы да авыл халкының тормыш көнкүрешен, яшәү шартларын тагын да яхшырту, яңа мөмкинлекләр тудыру максатында эшләнә. Шуңа күрә дә бүген авылларыбызның йөзе дә үзгәрде, яңарды, матурланды. Фәрдә Гантинова, Айгөл Шыгаепова, Мөслим телевидениесе. Мөслимдә гомер итүче Җәннәт апа Карамова шушы көннәрдә үзенең 90 яшьлек юбилеен билгеләп үтте. Юбилейны тәбрик итәргә район советы аппараты җитәкчесе Ринат Гарипов, район ветераннар советы рәисе Илгиз Низамов, Мөслим матбугат үзәге җитәкчесе Римма Абзалова, Мөслим матбугат үзәге ветераны Нәзилә Шүриязданова барды. Бу көнне Җәннәт апа бик күп котлау адреслары, чәчәк букетлары, күчтәнәчләр кабул итте. Җәннәт апага Россия президенты Владимир Путинның котлау хаты һәм истәлекле бүләкләр дә тапшырылды. Район советы башкарма комитеты исеменнән, шулай ук Мөслим халкы исеменнән сезгә җиткерәп үзебезнең зур рәхмәтләребезне, чыннан да сезнең буыннар ул бүгенге матурлыкка үзләрен зур өлешен керткән буыннарның берсе
Biz инеларын бүгін сөтіп кына, шапқына моторлап кына шушы тыныш имин дөньяларда яшайбыз. Жәннәт Карамова Мөслим матбугат үзәге ветераны. Мөслим редакциясында эшләгән елларын әле дә сагынып искә ала ул. Жәннәт апа район типографиясына хәреф җыючы булып эшкә урнаша. Ул вакытта Авыллар газетасы колхоз байрагы исемен йөртә. Гәҗит битен җыйган райондашыбыз алдындагы текстка карап, верстаткага сүзләр һәм җөмләләр җыя. Кул белән эшләү бик авыр инде. O sattıgıl ol. Onu atışkıga olup olasa gali 24 kilogram tura ol bir palasa. Onu yoruşa kim ondan bitire tırışa işleyecek. Her fotoğrafları kupulsa uğru netice türge. Her fotoğrafları buldurmazsa tırışa indi. Жәннәт апа Карамова шушы көннәрдә үзенең 90 яшьлек юбилейын билгеләп үтте. Яшьлектәге чоялыгын югалтмаган җыр телле коллегабыз күбрәк урын өстендә булса да зарланмый. Нәкъ менә яраткан эше. Күпчелек басып эшләү, картлыкта шулай җәфаласа да уфтанмый. Килене Лилия тәрбиясендә бәхетле картлык кичерә ул. Onun saklı bala var mıken yok mıken dünyada. Onun saklı kilinler var mıken yok mıken dünyada. Bilmem. Şul kadar eybet benim için. En iyi ne deyip dura? En iyi bilen bik tatlı, rahat etip yaşadık. Bir koşan deyip de etmedim minana. Enkeyim benim üzümden bik savır, bik akıllıydı. Şul mena en iyine bir koşan da ağır söz etme. Olu kişinin ezden de hatırı kola, düz sabır et kızım dedi. Чисталык пөхтәлек белән балкып торган йортта әниле кызлы шикелле яшыялар. Озак яшәүнең сире хәрәкәттә һәм ризыкка мөкибән китмәүдә ди Җәннәт апа. Zaten şuradan selametle şuradan kızım ortak kuboşamızka işlerge gerek. Zaten de işlemişi tırağıramayı. İşler unutuşu. İşlersen kuvanasın. Buna işledim bir tane Allah'a şükür deyip kuvanıp gitesin indi şuradan. Şuflay motor etip yaşasa gidi. Bütün koyga hasretler kurmasa gidi. İnlerini baskan ağırlıklar kitsinler idi. Eni bilen iki uşuşlay tanışkına, maturgına hamanda yaşasa giderli. Үзенең бүгенгесе тыныч картлыгы чиста өс башы белән горурланып, сөенеп яши Җәннәт апа. Гәҗитнең полиграфик эшләнешен яхшыртуга зур өлеш керткән. Типография һәм редакция коллективында хөрмәт казанган хезмәттәшебезне истәлекле бәйрәме, юбилее белән тәбрик итәбез. Тыныч картлык, хәерле гомер телибез аңа. Лилия Шәймиева, Айгөл Шыгаипова, Мөслим телевидениесе. Мөслим лицейында мәгариф милли проекты кысаларында җәмәгать тыңлаулары үтте. Тыңлауларда Акчалата грантка дәгъва итүче 2 укытучы үзләренең эшчәнлекләре турында чыгыш ясады. Аларның эшчәнлегенә бәя бирергә район методик берләшмә җитәкчеләре һәм методистлары, ата-аналар җыелган иде. Бүтән Россия күләмендә уздырыла торган бу конкурста Татарстан Республикасында иң яхшы дип саналган 25 укытучыга Акчалата грант биреләчәк. Аның күләме 200 мең сум тәшкил итә. Безнең районнан лицейның рус теле һәм әдәбияты укытучысы Светлана Фазылова һәм башлангыч сыйныф укытучысы Светлана Иванова бу дәрәҗәле бүләккә дәгъва кылалар. 25 кеше арасына безнең инде 2 укытучыбыз керүенә дәгъва белдерә. Берсе Фазылова Светлана Викторовна һәм Иванова Светлана анасына. Бүген без аларның ни өчен алар бу грантка дәгъва белдерүләр турында аларның үзләренең чыгышларын тыңлап китербез. Укытучылар үзләренең укыту ысуллары, эшчәнлекләрендә ирешкән югары күрсәткечләре, класстан тыш эшләре турында сөйләделәр. Акчалата бүләк алу өчен 7 критерийга туры килү шарт. По условиям конкурса претенденты должны иметь достижения всероссийского уровня по каждому из 7 критериев, среди которых применение инновационных технологий в образовании, профессиональное развитие. Шулай ук конкурста укытучының үзенең методик системасы булу, балаларда уңай иҗтимагый тәҗрибә формалаштыру, талантлы укучылар, инвалид балалар, ятим, уңышсыз гаиләләрдә яшәүче балалар белән эшләү исәпкә алына. Безне инде бик куандыра, лицей озакынча вакытта, озакынча елның үсеп китте. Үзегез күрәсез инде бөтен яклапта олимпиадалар буенча да, республика уровеньда да, муниципаль уровеньда күтәрелделәр инде. Бүтән ниндигенә конкурс булса да, ниндигенә конференция булса да катнашалар.
Безнең укытучыларга бүтән Россия конкурсында районыбызның данын яклап, уңышлы чыгыш ясап кайтырга телибез. Гөлнара Хатбуллина, Айгөл Шигаепова, Муслим телевидениесе. Туганьяк музейында паспорт тапшыру тантанасы узды. 14 яшы тулган 14 яшь үсмергә Россия Федерациясе гражданины паспорты тапшырылды. Республика Эчке эшләр министрлыгының Мөслим районы буенча миграция пункты җитәкчесе Роза Маракина, Иҗтимагый совет рәисе Марак Юсупов, Бердәм Россия сәяси партиясының Мөслим җирле бүлеге башкарма комитеты җитәкчесе Сәвия Хабирова укучыларга җылы теләкләрен җиткерде. Паспорт алучы егетләр һәм кызларның аларны тантанага алып килгән әти-әниләрнең дулкынлануы сизелеп торды. Районыбызның яшь гражданнарына шәхесне дәлилләүче төп документның тарихы турында сөйләделәр. Паспортның нинди хокуклар бирүе, бурычлар һәм җаваплылык өстәве турында җиткерделәр. Паспорт алу әле ул сезгә шундый хокук кына бирми, сезнең үзегезнең обязанностьларыгыз да бар бит әле. Менә шул обязанностьларны сез инде ныгытып үтәргә тиеш буласыз инде. Һәм инде сезнең бүгенге беренче обязанность инде ул сезнең уку. Кеше тормышындагы иң мөһим документны балаларга Иҗтимагый совет рәисе Марак Юсупов тапшырды. Яшь гражданнарның кулларын кысып, төп документларын биргәндә, аларны тормышта гел яхшы гамәлләр генә кылырга, кешелекле, гадел булырга чакырды. Үсмерләргә шулай ук Бердәм Россия сәяси партиясының җирле бүлеге әзерләгән махсус бүләкләр тапшырылды. Паспорт алган яшьләребезне тагын бер мәртәбә котлыйсым килә. Аларга мөстәкыйль тормыш юлында уңышлар телисем килә. Матур гражданнар булып, матур һөнәрләр сайлап алып, үзебезнең бик матур мөслимебезгә кире әйләнеп кайтып, матур итеп яшәүләрен дәвам итсеннәр иде. Паспорт алучы балалар әти-әни өчен әле һаман да кечкенә булсалар да, алар зур кешеләргә әйләнделәр. Россиянең яшь гражданины статусын алдылар. Гөлнара Хатбуллина, Айгөл Шигаепова, Муслим телевидениесе. Туганьяк музейында үзенчәлекле мастер-класс үтте. Лаеклы ялдагы укытучы Фәриха Султанова Габдулла Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәбенең 5нче сыйныф укучыларына зинтангл техникасы белән рәсем ясау алымнарын өйрәтте. Балалар әлеге дәресләрдә бик теләп катнашты. Яңа төр алым белән рәсем ясау техникасы кешенең рухи халәтенә уңай йогынты ясый. Абстракт рәсемнәр кабатланып килүче бизәкләр рәвешендә барлыкка килә. Узган атнада авыл җирлекләре үзешчәннәренең авылымның айлы кичләре исемле район смотр конкурсының гала концерты үтте. Зал тулы халык белән узган бәйрәм чарасыннан коллегабыз Мөнирә Арсланова репортажы. Авыл җирлекләре үзешчәннәренең авылымның айлы кичләре исемле район смотр конкурсының гала концерты авыл җирлекләре көненә багышланды. Бию җырлар, гармун моңнары, татар, рус, марый, армян, керәшен татарларының бердәмлеген тасвирлады. Гади авыл кешесенең никадәр сәләтле, тырыш һәм актив булуын күрсәтте. Мәктәптән мәктәп коллективы менә 4-5 ел инде гала концертка үтәбез ел сайын. Гармончылар ансамбльләре, халык фольклор коллективлары концертның бизәге булды. Бездә инде озак еллар 1986 елдан бирле Поляркас фольклор ансамбль эшләп килә. Бик күп кенә конкурсларда катнашабыз. Ел сайын менә республиканский семик бәйрәме үткәрелә. Һәрбер елны шул семик бәйрәменә барабыз. Үзешчәннәр чыгышын район үзәгендә яшәүчеләр генә түгел, авыллардан да килеп карадылар. Тамашачылар һәр номерны алкышларга күмде. Охшаганнары, олар арасында Әмәкейләр, Мәтрәй авылы, тагын Мәлләтамак. Минем күңелемдә нык матур хисләр уятты. Җыр кешегә көч, куәт бирә, йөрәк түрендәге яраларны төзәтә. Мәлләтамак авыл җирлеге үзешчәннәре бәйгедә беренчелекне яулады. Икенче урында яңа усыллылар, өченчедә Туйгылды авыл җирлеге. Баланлы, Әмәкәй, Мәтрәй, Түбән Табын, Михайловка авыл җирлекләренең уңышлы чыгыш ясавы билгеләп үтелде. Әлеге авыл җирлекләренә мәдәният бүлеге дипломнары һәм акча сертификатлары тапшырылды. Үзешчән театр коллективлары конкурсы нәтиҗәләре дә игълан ителде. Салавыз Мухан, Әмәкәй, Иске Карамалык һәм Үрәзмәт мәдәният йортлары үзешчән театрлары дипломга һәм кыйммәтле сертификатларга ия булды. Мөнирә Арсланова, Айгөл Шигаепова, Муслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мин Лилия Шәймиева сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.
Нефтехимия – одно из ключевых бизнес-направлений Татнефти, и особенно важное место в нем занимает шинное производство. В состав нефтехимического комплекса компании входят 10 современных предприятий единого производственного цикла – от снабжения сырьем до реализации готовой продукции. Нижнекамск-Шина – крупнейшее отечественное предприятие шинной индустрии. Производит около 250 товарных позиций легковых и легкогрузовых шин марок Кама, Кама Евро, Виатти. Свои машины в них обувает каждый 5-й автовладелец. Завод одним из первых в стране перешел от выпуска шин диагональной конструкции на высокоэффективные радиальные. Благодаря инвестициям Татнефти проведена мощная модернизация производства. Нижнекамск-Шину оснастили роботизированными станками и автоматизированным вулканизационным оборудованием. Среди крупнейших предприятий нефтехимического крыла Татнефти и Нижнекамский завод грузовых шин. Сегодня шинами предприятия комплектуется основная часть большегрузов страны, в том числе техника, обслуживающая Министерство обороны России. Всего на заводе производят более 40 наименований продукции для автомобилей, сельскохозяйственной техники, автобусов, прицепов, а также различные виды резинотехнических изделий. Нижнекамский завод шин цельнометаллокордной конструкции – гордость Татнефти. Уникальное производство мощностью 1 200 000 штук шин в год было запущено в 2009 году при стратегическом партнерстве с известной немецкой компанией. Продукция завода полностью отвечает жестким современным требованиям рынка и соответствует высоким стандартам качества. В 2015 году на комплексе запущено производство по восстановлению ЦМК шин. Услуги предоставляет совместное с итальянской компанией Marangoni предприятие Кама Ретрет. На заводе установлено новейшее оборудование, а в процессе производства используются высококачественные материалы. При этом характеристики восстановленной шины не уступают новому продукту по ходимости, надежности сцепления с дорогой, уровню безопасности и экономии топлива. Проектная мощность завода – 36 000 штук восстановленных автопокрышек в год. Конкурентоспособность продукции Татнефти обеспечивается за счет использования качественного технического углерода. Он придает шинам высокую прочность, в разы повышая срок ее службы. Этот важнейший компонент выпускает предприятие Нижнекамск Техуглерод. Сегодня предприятие успешно выпускает 14 марок широко востребованного технического углерода. Огромный ассортимент продукции способствует обширной географии реализации как внутри страны, так и на экспорт. Серийная продукция нефтехимического комплекса Татнефти совершенствуется в научно-техническом центре Кама. Это своего рода мозговой центр шинного производства. Здесь зарождаются новые модели автопокрышек. При их разработке инженеры-конструкторы стараются учитывать самые взыскательные запросы потребителей. В оснащенных по последнему слову техники лабораториях проводят глубокие анализы сырья, материалов, полуфабрикатов и готовые шины. Новые разработки испытывают на прочность и выносливость. Реализацией шин занимается торговый дом «Кама». В настоящее время потребителям он предлагает порядка 350 товарных позиций. В состав Татнефть-Нефтехима входят и другие предприятия, обеспечивающие бесперебойную работу всего комплекса. От эффективной деятельности каждого из них зависит успех шинного производства в целом. Нефтехимический комплекс Татнефти по праву занимает лидирующие позиции на рынке. Годовой объем производства более 12 миллионов автопокрышек. Автомобили, обутые в нижнекамские шины, можно встретить более чем в 40 странах мира. Это свидетельствует о том, что предприятия шинного комплекса Татнефти эффективно развиваются и с уверенностью смотрят в будущее.